Галия Кайбицкая үз буынының талантлы башкаручыларының берсе. Татар театр һәм музыкасы сәнгате тарихында ул үз йөзен, үз урынын тапкан шәхес. Кайбыш районының Галия Кайбицкая исемендәге музее белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Biz sizin bilan Галия Кайбицкая исемендәге музейда. Галия Кайбицкая безнең районыбызның данын еракларга тараткан артист, ул безнең Кайбыш районыннан чыккан данлыклы шәхес. Күренекле татар җырчысы, Татарстан Автономияле Республикасының беренче халык артисты Галия Кайбицкая исемендәге музейга 1996 елның 21 маенда нигез салына, 1998 елның 29 октябрендә ачыла. Нәкъ менә Кайбышта Галия Кайбицкаяның музее бар. Чөнки 19 гасыр ахырында безнең кече Кайбыш авылында Галия Кайбицкая Төхвәтуллинаның әтисе дөньяга килгән. Ике апасын һәм аны ятим калдырып, әти-әниләре бигертә бакыйлыкка күчкәннәр һәм авыл халкының ярдәме белән кичкенәдән үк белемгә омтылышлы Мутыйгулланы авыл халкы җыелып Кышкар мәдрәсәсенә укырга җибәргән. Арча районының Кышкар мәдрәсәсендә ул булачак шагыйрь Габдулла Тукайның әтисе белән танышкан һәм инде Кайбыш белән Арча арасы бик ерак булганга күрә, алар ял көннәрендә, бәйрәмнәрдә Габдулла Тукайның әтиләренә кайтып йөргәннәр. Бу балачак дуслыгы бер-берсен беркайчан ташламаскалар сүз биргәннәр һәм инде авыл халкы аның гыйлемгә булган омтылышын тыеп, үзе акча җыеп ятим баланы яңадан укырга Гарәбстанга Каһирә мәдрәсәсенә, Әл-Әсхәр мәдрәсәсенә җибәргәннәр. Галия Кайбицкаяның әтисе татарлар арасында дини белем, югары белем алган беренче кеше. Алар үзләре Уральск шәһәрендә төпләнеп шунда яшәгәннәр һәм Галия Кайбицкая ул 15 балалы гаиләнең 8нче баласы. Уральск якларында үзләре мәдрәсәдә тотсалар да, үзләре мәчеттә укытсалар да, аларда белемгә, укуга омтылыш бик зур булган, җырга биергә оста Галияне 17 яше тулгач Казанга җибәргәннәр. Ул вакытта инде аның абыйсы Әдһәм белән апасы Казанга килгән һәм әтиләренең бабаларының хөрмәтенә үзләре Төхвәтуллина фамилиясын монда алып килмичә Кайбицкая фамилиясын алганнар. Һәм Галия Кайбицкаяның иҗаты ике чорга бүлеп карыйбыз. Ул башта 10 еллап татар драма театрында эшли һәм Казанда ачылган беренче опера театрының беренче җырчысы һәм төп рольләрне башкаручы да Галия Кайбицкая була. Галия Кайбицкая музеенда ул инде менә халыкка безнең Карим Тинчуринның һәм Салих Сәйдәшевнең алар белән бергә эшләгән, Муса Җәлил белән кулга кул тотышып эшләгән кеше буларак, шәхесләр белән бергә эшләгән кеше буларак билгеле һәм инде татар драма театрында эшләгәндә, опера балет театрында эшләгәндә дә төп рольләрне ул башкарган һәм хәтта инде күбесе ул рольләрне нәкъ менә Галия Кайбицкаяга багышлап язганнар да. 6нчы яшь Галия Кайбицкаяның үзе яратып һәм иң оста башкарган рольләренең берсе. Менә шуңа күрә безнең музейның түрендә без инде 6нчы яшьнең образын тудырдык. Шәхси гаилә мәсьәләсенә килгәндә, Галия Кайбицкая ул үзе сәяр, ирек һәм Раушания исемле 3 бала үстергән. Шушы Галия Кайбицкая исемендәге музейның нигез ташында 1998 елда шушы күренекле якташыбызны калганнарга таныту өчен татар дөньясына беренче тапкыр татар халык җырчысы дигән исем алган Галия Кайбицкаяның исемен мәңгеләштерү һәм якташыбызга рәхмәт йөзеннән шушы урынга, күренекле урынга салынган музейның нигез ташын аның улы улы архитектор Сәяр Сиддикович Айдаров салган. Бүгенге көндә музейбез безнең аның кызы Раушания ханым һәм улы медицина фәннәре докторы Ирек әфәнде белән тыгыз элемтәдә тора һәм шуңа күрә музейбыз Галия апаның шәхси әйберләре бездә саклану белән истәлекле. Монда без аның концерт костюмын күрәбез. Бик каты нәзакәтле, бик каты шибәр һәм бик оста колоратура сопрано тавышлы опера җырчысын аның тиңдәше булмаган кеше дип саныйлар. Әлеге почмакта күз карасы кебек саклап торган кадерле экспонатлар. Менә ул Галия Кайбицкаяның җәймәле өстәле. Кунакларны сыйлый торган чәй сервизы да бар. Аларны музейга балалары бүләк иткән. Музейбызга экскурсияга килгән балаларга без бик зур кызыксыну белән күрсәтәбез. Менә шушы 57нче елда чыккан Ленинград маркалы телевизорны. Ул телевизорны бүгенге буын балаларының аны бик кызыксынып карыйлар.
Монда аның үзе безнең музейна биреп калдырган китаплары нәкъ аның фатирында торганча. Музейның иң истәлеге, иң кадерле әйберләре дип саклыйбыз. Галия Кайбицкийның үз кулы белән язылган бездә мемуарлар саклана. Ул мемуарлардан изекләрне без район газетасында даими биреп барабыз. Һәм инде менә Галия Кайбицкийның иҗатын без Тукай иҗатыннан аерылгысыз дип карыйбыз. Габдулла Тукайның туган көнендә без ел сайын матур иттереп зур бәйрәм үткәрәбез. Ул бәйрәм безнең музей кысаларында гына сыймый, без урамга чыгабыз. Кайбыш районының горурлыгы булган музей фондында 1000 ярымнан артык экспонат бар. Биредә шулай ук төрледән-төрле әдәби музыкаль кичәләр дә уздырыла. Гомумән музейда Галия Кайбицкая үзе яшәгәндәге кебек җанлы тормыш дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.